Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Иңелек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Түбәләрне алып очырган, коймаларны җимергән, агачларны сындырган. Видимость ноль. Ноль, это что? Или ураган, смерч какой-то, я не знаю. Буа районының Мөкерле авылында давыл китергән зыянның күләмен саныйлар. Авылны ничек тәртипкә китерергә җыеналар? Бу хакта безнең материалда. Кайсы арта, кайсы кими? Айрым салым төләүчеләрнең табышка салымны киметү сәбәпләрен ачыклау таләп ителә. Быелның беренче ярты еллыгында Татарстанда финанслар ничек үзгәргән? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Усады бистәсендә салыначак яңа юл кайдан узар? Бу проектта нинди вариантлар, нинди сооружениялар булачагын аларга аңлатып киттек. Юлны проектлаучы һәм бистәдә яшәүчеләр кабат очрашуга җыелды. Нинди фикергә килделәр? Бернәр Сайфетдинова тыңлады. Уңышны саклап калу һәм арттыру өчен республикада ниләр эшләнә? Ел сайын аларны тикшереп, зур уңыш бирә торганнарын, авыруларга тутырыклы була торганнарын сайлап алырга тырышабыз. Кыр эшләрендә инновацион технологияләрне ничек кулланулары хакында Индилә Хөсәйнова. Синоптиклар бүгенге вәгъдә иткән көчле яңгыр һәм җил Буа районына зыянын салган. Монда ул Мөкерле авылындагы кайбер корылмаларның астын өскә китергән. Көчле җил нәтиҗәсендә түбәләр җимерелә, коймалар һәм агачлар ава, биналарга су үтә. Шәхси хуҗалыкларга гына түгел, социаль объектларга да зыян килгән. Авыл халкы давыл 10 минут тирәсе дәвам итте ди. Әмма ул китергән зыянны әле берничә атна төзәтәселәре була. Авылны ничек тәртипкә китерергә җыеналар? Бу хакта безнең репортаж. Вот сами видите, у нас тут какой кошмар. Все вокруг, все снесено. Крыши клуба нету. Мөкерледә давыл кичә кичке 6лар тирәсендә була. Хәзер авыл буйлап менә шундый калай һәм токталар аунап ята. Давыл мәдәният йорты, китапхана һәм авыл җирлеге советін үз эченә алган бинаның түбәсен алып очырган. Җитмәсә, эшкә дә су үткән. Лужи вот здесь вот видите сами, вот везде ведрами черпали. Половина второго этажа пострадала. Икенче катка бик зур зыян килде. Яңгыры көчле булды. Бөтен җирдә су, компьютерларга да тигән. Суны чиләкләп көч-хәл белән җыеп алдык. Шәхси хуҗалыкларда да хәлләр мөшкел. Константин Барабанов көчле җил күтәрелгән вакытта малларын ябып йөргән була. Давыл аның йорт түбәсенең бер өлешен алып аткан. Коймалары ишелгән, агачлары сынган. Ярый әле хуҗалык тулысынча иминиятләштерелгән ди ул. Вот минут 10 надо было, все, снес огород. 10 минут içinde бакчаның асты өскә килде. Түбәдәге шифрлар берничә метрга очкан. Бик тиз булды ул. Галина Липатованы да түбә ябу мәшәкатьләре көтә. Давыл аның сарайының түбәсен алып аткан. Сразу меня сняло крышу. Повернула и сломала, и все. Видимость ноль. Ноль, это что? Или ураган, смерч какой-то, я не знаю. Бер нәрсә күренми иде, куркып беттек. Авылыбыз белән алып очырыр кебек булды. Үз гомеремдә мондыйны күргәнем юк иде. Не знаем, что делать, как бы, не знаю. Такое я в жизни не видела, никогда за столько лет. Мөкерле халкы шунсына сөенә, үзләре исән сау, малларына да зыян килмәгән. Хәзер авылда махсус комиссия эшли. Алар давыл китергән зыянның күләмен ачыклаячак, милкен иминиятләштергән кешеләргә компенсация түләнәчәк. Илгиз Шәкуров, Камилә Мусина, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы. Бүген көн дәвамында республиканың кайбер районнарында һәм шулай Казанда берничә тапкыр көчле яңгыр явып китте. Татарстанның гидрометеорология үзәге иртәгә дә һава торышының тотрыксыз булачагы турында хәбәр итә. Төнлә һәм иртән республикада томан көтелә. Урыны белән яшен булу ихтимал. Яшен вакытында җилнең тизлеге секундына 20 метрга кадәр җитәчәк. Балтач районыннан фаҗигале хәбәр. Коткаручылар бүген Ушма елгасы төбеннән 52 яшьлек ир-атның гәүдәсен табып алган. Ул инде кичә үк югалган була. Гәүдәсен яр кырыеннан 25 метр ераклыкта табалар. Бу урында су коену рөхсәт ителмәгән. Татарстанда су коену сезоны башланганнан бирле инде 39 кеше батып үлгән, шуның 6-сы узган елларда гына. Быел Татарстан сулыкларында балаларның үлем очраклары кисәк арткан. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы чаң суга. Коену сезоны башланганнан бирле республикада 8 үсмер батып үлгән. Аларның барысы да диярлек җиһазландырылмаган урыннарда су коена. Фаҗигагә тараган балалар җәйге лагерьларга да йөрмәгән. Бу уйланыр өчен тагын бер җирлек ди белгечләр. Быел республиканың 10 районында яңа пляжлар булдырылган. Гомумән алганда хәзер Татарстанда 153 ял итү урыны бар. Әмма аларның бары тик 50-се генә барлык иминлек таләпләренә җавап бирә.
Бөгелмәдә килеп чыккан фаҗиганың бүген яңа нечкәлекләре ачыкланды. Кичә монда 7 яшьлек кыз өстенә бетон койма авып, ул һәлак булды. Әлеге хәл элеккеге ремонтлау механика заводы территориясендә килеп чыга. Бүген билгеле булганча, әлеге бинаны 2007 елда шәхси зат сатып алган. Корылманың ташландыклыгыннан күренгәнчә, монда ул бернинди эштә алып бармаган. Кичәге хәлдән соң ялгышлык белән кеше үлеменә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачылды. Җаваплы затның гаебе раслана калса, аңа 2 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Кыз Бөгелмәнең беренче мәктәбендә укыган тәртипле гаиләдән була. Исегезгә төшерәбез, иске завод территориясенә ул дуслары белән барган. Бина хуҗасы территориядә иминлекне тәэмин итәргә тиеш булганмы? Балалар анда ничек кергән? Буларны хәзер тикшерү комиссияте ачыклаячак. Салым түләүне киметкән предприятиеләрне контрольга алырга, хезмәт хакын конвертта бирү очракларын бетерергә, табышка һәм җир өчен салым җыю өлкәсендә хәлне анализлап, тиешле чара күрергә. Бүген хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан президенты шундый бурычлар куйды. Рөстәм Миңнеханов финанс, казначылык һәм салым органнары катнашында зур киңәшмә уздырды. Анда елның беренче яртысында республика бюджет үтәлеше турында сөйләштеләр. Иң мөһим яңалыклар турында Рания Абдрахманова. Хөрмәтле хезмәттәшләр, за первые полугодие объем поступлений в консолидированный бюджет республики составил 230 миллиардов рублей. Еллык план 60%-ка үтәлгән. Тик тынычланырга иртәрәк Рөстәм Миңнеханов. Илдәге икътисади вазгыять, санкцияләр сәбәпле предприятиеләргә басым зур. Логистика юллары яңару, импортны алыштыру, сумның бәясе үзгәреп тору, салымнарга да йогынты ясамый калмый. Отраслевым министерством следует еженедельно проводить балансовые комиссии с курируемыми предприятиями, которые испытывают сложности и снижают платежи в бюджет. Наша главная цель – обеспечить их работоспособность и развитие. В текущих условиях следует обеспечить жесткую финансовую бюджетную дисциплину, абсолютное исполнение первоочередных и социальных обязательств. Гомумән алганда соңгы ярты елда республика бюджетының киреме уңай бәяләнә. Россиянең башка төбәкләре арасында тупланган киремнәр буенча Татарстан алдынгылар рәтендә. Ул нигездә табышка салым хисабына туплана. 46%-ны тәшкил итә. 6 ай эчендә 96 миллиард сум җыелган. Әмма мондый предприятиеләрнең яртысы быел салымнарын киметә. Елның 6 аенда әлеге оешмаларның 560 түләүләрен узган елның шушы ук чоры белән чагыштырганда 9,18 миллиард сумга киметте. Салымны шактый киметкән оешмалар исемлеге экранда тәкъдим ителде. Алар барлык киме суммасының 65%-ын тәшкил итә. Айрым салым түләүчеләрнең табышка салымны киметү сәбәпләрен ачыклау таләп ителә. Бюджет туплау өчен физик затларның киременә салым да зур әһәмияткә ия. Быелга 46 миллиард сум җыелган. 12 районда план үтәлеше күрсәткечләре түбән. Букама тамагы, Минзәлә, Тукай, Баулы, Этне кебек районнар. Санкции определенно создают риски по данному налогу. Санкциялар НДФЛ салымына да тискәре йогынты ясый. Сүз хезмәткәрләр санын эш атнасын кыскарту, премияләрне киметү турында бара. Мондый шартларда сыры эш базары проблемасы актуальләшергә мөмкин. Шуңа безнең алда эш урыннарын һәм хезмәт хакларын саклау бурычы тора. Во взаимодействии с бизнесом сохранение рабочих мест и уровень зарплаты не ниже, чем на 1 марта текущего года. Бюджеттан тыш эшчәнлеккә килгәндә, быел республика учреждениеләре түләүле хезмәт күрсәтүдән 7 миллиард сум күләмендә кирем алган. Әлеге сумманың бер өлеше дә хезмәт хакы түләүгә тотыла. Хезмәт хакы мәсьәләсенең мөһимлегенә Рөстәм Миңнеханов та игътибар итте. Гомумән ул финанс һәм салым органнары алдына берничә бурыч куя. Необходимо проводить постоянный мониторинг текущей ситуации, прогноз предприятий на ближайшие месяцы, на перспективу. И, конечно же, есть какие-то причины, это не всегда из-за того, что плохо работали, но объективно мы должны оказать максимальное содействие, чтобы сохранить и коллективы, и найти рынки сбыта. От доходы физических лиц надо разобраться. Понятно, что роста может и не быть, но в чем причина, почему снижение? Следующая тема – это деятельность комиссии по легализации теневой заработной платы. Вот, глава, я обращаюсь к вам, необходимо усилить работу по
сокращение неформального рынка труда. Берләштерелгән бюджетның чыгымнары исә беренче яртыеллыкта планның 43%-ын тәшкил иткән. Рөстәм Миңнеханов акчаларны бүлгәндә ул ел дәвамында файдаланырлык булсын ди. Әйтик, хәзергә ил күләм проектлар өчен тотылырга тиешле сумманың 20% гына бирелгән әле. Татарстанны федераль һәм дәүләт программаларына кертү өлкәсендә эшне дә көчәйтергә кушылды. Шулай ук 2023, 24, 25 елларга бюджет проектын әзерләгәндә иң әһәмиятле бурычларга игътибарны юнәлтергә кирәклеген искәртәләр. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Лаиш районының Усат авылы янында төзеләчәк яңа торак комплекска илтәчәк юл язмышы буенча халык белән фикер алышу дәвам итә. Бу юлы Лаишның үзендә узган очрашуга проектлаучы оешма вәкиле дә чакырылы иде. Ул трасса өчен нигә нәкъ менә шушы вариант сайланганын, аның өстенлекләре хакында сөйләде. Бистәдә яшәүчеләрнең сорауларына җавап бирде. Исегезгә төшерәбез, IT авыл халкы юлны башка җирдә салуларын сорый. Уртак фикергә килә алдылармы? Гөлнәс Сайфетдинова репортажы. 1.20. Здесь вот ровное место, дальше 81. Бүгінгі очрашу Лаиш районы хакимиятендә узды. Усат бистәсендә яшәүчеләр район башлыгы яңа торак комплекска илтәчәк юлны төзүгә заказ бирүче һәм соңгы очрашуда килешенгәнчә юлны проектлаучы оешма вәкиле дә килгән. Бүген күп сораулар аңа иде. Нияз Талипов әйткәнчә, проект 2 елга якын әзерләнә. Трасса өчен берничә вариант каралган була. Бу вариант экономический һәм технический яктан сайлаганда иң отышлысы булып чыга. Чөнки аның озынлыгы, трассаның озынлыгы бу вариантта иң кыскасы. Башка вариантлар озынрак килеп чыга һәм ул вариантларда төзергә кирәк путепровод через железную дорогу. Һәм менә бу сооружениялар алар бик кыйммәтле. Ул сооружениедан башка тагын еще анда надо снос жилого поселка делать. Хәзер документны яңадан эшләр өчен шул кадәр вакыт китәчәк һәм өстәмә чыгымнар булачак ди аны әзерләүчеләр. Әлеге юл яңа торак комплекска илтәчәк. Ул ITAU янәшәсеннән уза. Моның өчен территория агачлардан чистартылган инде. Халык исә юлны авылдан ерак карак күчерүне сорый. Загрузка этого поселка первой очереди, второй очереди и так далее. Транспортная развязка, предложенная, собственно, застройщиком, да, при привлечении проектного института, она, соответственно, не выдержит тот объем. Халык бу юл ачылгач транспорт агымы артыр, бөкүләр булыр дип борчыла. Башка вариантларны карарга тәкъдим итә. Аларның тәкъдимнәрен ишеттек, аларны күрәбез. Но аларның тәкъдимнәре градостроительный кодекс күрсәткән нормативларга туры килмәй. Шуның керү, чыгу юллары саны норматив белән әйтелгән, аларны нарушать итәргә ярамый. В проекте нет никаких защитных. Проектта саклагыч чаралар каралмаган. Әйтик, тавыштан саклау экраннары, саклагыч урман полосасы. Хәзер бит анда киселгән агачлар асфальт бетон заводыннан ишетелә торган тавыштан саклый иде. Проектлаучы нормативлар буенча эшләнүен әйтә, әмма шул ягында исәпкә алырга кирәк. Бүген шундый берничә мөһим тәкъдим яңгырады, сөйләшүләр дәвам итәчәк. Лаиш районыннан Гөлнәс Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Салкын һәм кайнар су белән тәэмин итмәү, йорт территориясенең вакытында җыештырылмавы, чүп чарны көнендә алып китмәү. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләрдән халык контроленә нигездә шундый сораулар килә. Узган ел шундый 4000 ярым мөрәҗәгать кабул итсәләр, бу елның 6 аенда 3000-нән арткан. Бүген иҗтимагый палатада бу мәсьәләләрне тизрәк чишү буенча фикер алыштылар. Мәсәлән, халык контроленә идарәче компанияләрне кушканнар. Шул исәптән халык зарын хәл итү вакыты 10ннан 3 көнгә калган. Тиздән чүп контейнерларында QR-кодлар барлыкка киләчәк. Димәк, халык мөрәҗәгате дә турыдан-туры төбәк операторына барып җитәчәк. Менә бу мусор контейнер янында QR-код булырга тиеш, и аны сразу кеше күрсә мусор, анда чүп чары аны алып китмәгәннәр турында. Алар, значит, QR-код белән хәбәр итәләр региональ операторның һәм управляющий компанияны. Менә ул булса, ул таный бетрәк була. Шушы йортның матур булыр өчен, безгә уңай торырга булсын өчен, чиста, пөхтә булсын өчен, һәммәбезгә дә шул кирәк бит инде. Йортка кергәндә, менә без монда яшибез, менә безнең гөлләр, монда подъезддан ук шундый чисталык башлана. Мин йортка кайтам дигән хисләр уятыр өчен, без үзебез дә бу эшләргә җаваплырак карарга тиешбез дип уйлыйм.
Күп катлы йортларда яшәүчеләрнең тагын бер проблемасы капиталь ремонт фондындагы акчаның нәрсәгә тотуларын белмәүләре. Алар төбәк операторы яисә йортта яшәүчеләр булдырган махсус счетта җыелырга мөмкин. Мондый алымны Татарстанның 680 йортында кулланалар. Бу акчаларны бары тик капиталь ремонтка тотарга ярый. Нәрсәгә китүен монда яшәүчеләр үзләре тикшереп торырга тиеш. Узган ел Татарстан дәүләт торак инспекциясе идарәче компанияләрнең халыктан җыелган 40 миллион сумнан артык акчаның махсус счетка күчерелмәвен ачыклый. Тагын 18 миллионын максатчан кулланмаганнар. Есть такая статья 165 Уголовного кодекса. Йортта яшәүчеләр сезгә капиталь ремонт акчасын ышанып тапшыра икән, димәк, аларны бары тик максатчан гына кулланырга ярый. Закон бузучылар Җинаять кодексының 165-нче маддәсе буенча җаваплылыкка тартыла. Бу очракта акчалар урланмаган, тиешсезгә тотылган дип санала. Шуңа мондый адымга барганчы башта уйласыннар иде. И это как-то остановит горячие головы. Яршаллы хирурглары 71 яшьлек ханымның йөрәгенә катлаулы операция ясаган. Шеш пациентның сул як өлешен биләп торган. Шуңа Валентина Кузьминаның тормышына куркыныч яный. Табиблар шеш барлыгын УЗИга төшергәндә ачыклый. Һәм пациент өлкән яшьтә булуга карамастан операцияны уңышлы башкарып чыга. Толырак Гөлнара Миңнеханова. Как у вас самочувствие? Ой, все лучше и лучше с каждым днем. Валентина Кузьмина хастаханадан кайтып китергә җыена. Алда тернәкләндерү һәм бирелгән киңәшләрне төгәл үтәү каралган. Ул үзен коткарып калган табибларга рәхмәт укудан туктамый. Аңа Решат Эргалиев һәм бер төркем тәҗрибәле белгечләр операция ясаган. Такие хирурги прямо. Шундый яхшы хирурглар гомремнең азагына кадәр аларга рәхмәт укыйм. Минем өчен хәзер икенче тормыш башланды. Валентина Кузьмина йөрәк ягында авырту сизгәч хастаханәгә мөрәҗәгать итә. Наклоняться больно. Иелгәндә дә, утырганда да авыртулар бар иде. Февраль айында инсульт булды. Һәм дәвалаучы табиб хастаханәгә тикшеренергә җибәрде. УЗИ аппаратында карагач табиб йөрәктә шиш барлыкка килүе турында әйтә һәм озак сузмыйча кардиохирургка мөрәҗәгать итәргә куша. Опухоль была действительно большая. Шеш чыннан да зур иде. Ул йөрәкнең сул як өлешен биләп торган. Шуңа кан чыгу юлы томалана. Планируется удаление и ревизия митрального клапана. Менә ул Валентина Кузьмина йөрәгендә барлыкка килгән шеш табибларга катлаулы операцияне башкарып чыгару өчен 5 сәгатьтән артык вакыт һәм бик зур төгәллек кирәк булган. Последствия в первую очередь внезапная смерть. Вакытны сузарга ярамый иде. Кешенең гомере көтмәгәндә өзелергә мөмкин. Әгәр шеш йөрәктә шартласа, инфаркт, инсульт булу куркынычы бар. Инфарктов. Решат Эргалиев өчен бу тәүге операция түгел. Әлеге клиникада гына 1 ел эчендә 5 шундый очрак теркәлгән. Шуңа табиблар мондый хәлдә калмас өчен тикшеренүне вакытында узарга киңәш итә. Яршалыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Россиядә коронавирус белән авыручылар саны арта. Татарстанда битлекләрне яңадан кия башларбызмы? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Рөстәм Миңнеханов Кабат Татнефть җәмгыятенең директорлар советы рәисе итеп сайланды. Бүгенге утырышта компаниянең кадрлар резервын әзерләү буенча сүз барды. Хезмәткәрләрне укыту мөмкинлекләре дә каралган. Оешмадагы яшь белгеч һәм җитәкчеләрнең осталыгын арттыру юнәлешендә махсус программа һәм проектлар әзерләнгән. Бу ел саен уздырыла торган ачык кейс чемпионат һәм халыкара нефть-газ яшьләр форумнары. Бүген эшкә кызыксындыру уяту өчен кабул ителгән корпоратив программа үтәлеше белән дә таныштылар. Ул хезмәткәрләрнең нәтиҗәлелеген бәяләргә ярдәм итә. Шулай ук утырышта быелның беренче яртыеллыгында оешманың бюджет үтәлеше каралды. Республикага товарларны контейнерларга тутырып кайтаруны җайга салу өчен эшче төркем булдырылачак. Бүген Рөстәм Миңнеханов шундый йөкләмә бирде. Татнефтехим Инвест Холдинг җәмгыяте утырышында транспорт оешмаларының берсе көньяк-көнчыгыш илләреннән йөкне контейнерлар белән даими ташырга тәкъдим итте. Алар Кытай, Төркия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Һиндстан, Вьетнамнан товар кайтарту һәм аларга моннан җибәрү буенча эш планы әзерләгән. Моның нинди өстенлекләре бар? Сәнәгатьне үстерү, импортны алыштыру буенча тагын нинди фикерләр яңгырады? Киләсе репортажда. Даже на первом этапе транзитное время по маршруту Шанхай-Казань будет составлять 21 день. Это минимум на 1 неделю. Товарларны контейнерларга тутырып кайтару тиз булуы һәм үз кыйммәте белән отышлы. Әмма әлегә республикага читтән җибәрелгән товарның 20% гына шул рәвешле кертелә. Утырышта чыгыш ясаган транспорт оешмасы җитәкчесе проектны быелның октябрендә эшләтеп җибәрергә ниятли. По перспективам переключения сервисов ФЕСКО в республике. 2023 ел башына безнең сервисларны Зия мультимодель логистика үзәге инфраструктурасына күчерергә планлаштырабыз. На местности и сейчас осуществляем просчет данного проекта. Мы республика, которая производит 4 триллиона только промышленной продукции. 4 триллиона.
И у нас 2 железные дороги, Куйбышевская и Горьковская. Плюс с учетом того, что есть еще Связский мультимодальный, мы по воде можем дальше собирать. Есть большие планы работы с Ираном. Әмна катализатор һәм химик реагентларны читтән кайтартуга санкциялар кертелү сәбәпле кайбер җитештерүчеләр эшен туктатырга да мөмкин иде. Чөнки аларның 90% читтән кертелә. Автомобильләр, полимерлар, медицина җайланмаларын эшләү тармагы турында сүз бара. Икенче бер компания бүген катализаторларга булган ихтыяҗны каплый алырлык проект тәкъдим итте. Есть первые положительные результаты. Беренче нәтиҗә бар. 3 ел эчендә булган катализаторларның яртысын сынап карадык. Бүген без булган мәйданнарда эшкә җыенабыз. Түбән Камада заманча катализаторлар чыгару эшен башлап җибәрдек. Нам надо посмотреть, какие меры господдержки можно получить. Вот, катализаторы слабое место в любом случае. И ждать только одного поставщика тоже неправильно. Конкуренция должна быть. Казан федераль университетында углеродлы наноматериаллар буенча тәҗрибә уздырыла. Электроникада кулланырлык полимер композитлар, синтетик юл сыйкчалары бар. Сегодня нами розданы экспериментальные... Бүген без тәҗрибә үрнәкләрен синтетик юл сыйкчаларын җитештерүче компанияларга тараттык. Шулай ук микроэлементлы ашламалар буенча эшлибез. Лабораториядә сынаулар уңай нәтиҗә бирде. Хәзер аларны кырда кулланып карыйбыз. Биоразлагаемых микроэлементных удобрений. Рөстәм Миңнеханов фән мөмкинлекләреннән файдаланырга кирәк ди. Әлеге проектларны җентекләп өйрәнергә кушты. Утырышта моңарчы читтән кертелгән товарны үзебездә җитештерү өчен биополимер проектын тәкъдим иттеләр. Әлегә ил үз ихтыяҗын тулысынча импорт хисабына каплый. Все было раньше возможно купить. Сегодня, к сожалению, такой возможности нету. И надо правильно нам обосновать и поставить вопрос о мерах поддержки. Бүген 6 проект каралды. Аларның барысы буенча да президент җаваплы министрлык һәм бу өлкәдә эшләүче оешмаларга йөкләмәләр бирде. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Лаеш районында авыл хуҗалыгы өчен алдынгы технологияләрне тәкъдим иттеләр. Чәчүлек җирләренең мәйданын экранда күрсәтүче җайланма, туфрактагы дымлылыкны үлчәүче станция һәм мул уңыш бирә торган яңа сортлар. Әлеге яңалыкларны Татарстанның 43 районыннан җыелган авыл хуҗалыгы белгечләренә күрсәттеләр. Биредә 40 көне ачылды. Уңышны саклап калу һәм арттыру өчен республикада нәрсәләр эшләнә? Тулырак Инзилә Хөсәенова. Данный блок в автоматическом режиме измеряет. Җилнең юнәлешен һәм тизлеген билгели, туфракның дымлылыгын күрсәтә һәм явым-төшемнәр күләмен санап чыгара. Әлеге махсус җайланма бик тиздән агрономнарның уң кулына әйләнәчәк ди белгечләр. Басу кырлардагы һава торышын хәзер лабораторияләрдән генә дә карап белеп булачак. Базируемся мы непосредственно в городе Казани. Әлеге җайланма үзебездә эшләнгән. Хәзер агрономнар басу кырларга чыкмый гына туфрактагы дымлылыкны, температураны билгели ала. Шуңа карап, кайчан су сибәсен эшкәртәсен дә аңлыйлар. Җирнең һәрбер әйтергә кирәк квадратный метрында дип әйтергә була. Ул компьютерга кертелгән. Без инде аны бүгенге көндә университетта, аудиториядә, лабораториядә була торып, компьютердан ачып карап, прогнозировать итәргә була. Әлеге 200 гектар җир студентлар өчен эксперименталь мәйданчык. Биредә алар авыл хуҗалыгы техникасында эшләргә өйрәнә, яңа технологияләрне үзләштерә һәм шулай ук уңышны үстерү серләренә төшенә. Туфракның сыйфатын ачыклаучы махсус сканерда уйлап тапканнар. Аның ярдәмендә җирне 70 см тирәнлеккә кадәр күреп, тикшереп була. Мондый ачышлар авыл хуҗалыгында күптән кирәк иде диләр. Җирләрдә төрле мөмкинлекләре бар. Һәм аларга төрле таләп, һәм аларга шуңа карап технологияларында җайлашырга кирәк. Менә шу шартларда халыкны ел сайын ризык белән тәэмин итәргә кирәк. Азык-төлек белән. Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты да уңышны арттыру өчен яңа суллардан куллана. Арпаның тифкеч, эндан дигән төрләрен уйлап тапканнар. Шулай ук будайның шәмәхә орлыклы Надира дигән сортын да үрчетәләр. Алар мул уңыш биреп кенә калмый, сәламәтлек өчен дә файдалы диләр. Уңыш бирә торган сортлар чыгару өстендә генә эшләмибез. Без аларның технологик яктан да яхшы булуларын карыйбыз. Аларның корылыкка чыдам булсын өчен андый сортларны да чыгарабыз. Авыруларга чыдам булсын өчен чыгарабыз һәм дә инде сыйфат ягыннан. 40 көнендә катнашучылар төрле культураларны яңа технологияләр кулланып үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Инде киләсе елларда әлеге усулларның нәтиҗәсен күрергә өметләнәләр. Инзилә Хөсәенова, Алмаз Динов, Яңа Гасыр каналы. Красный Восток җәмгыяте Татарстанда беренчеләрдән булып көзге будай суктырырга кереште. Яшел Үзән районындагы басуларда тулы куәткә эш бара. Красный Восток республика буенча 53 000 гектар мәйданда көзге культуралар урып җыячак.
Для нас большая гордость, то, что мы первыми в республике вышли на уборку зимой пшеницы. Красный Восток җәмгыяте Татарстанда беренчеләрдән булып көзге будай суктырырга чыкты. Яшелүзән районындагы басуларда эш барышын җәмгыятьнең генераль директоры Адель Хайруллин шәхсән үзе күзәтә. Мы вышли на зерноуборку зимой пшеницы 23 июля. Без уҗым будайын урып җыюга 23 июль көнне чыктык. Хәзер тиз өлгерә торган марафон сортын җыябыз. Әлегә уңыш 30-31 центнер. Мул уңышлы иген кырлары диңгез сыман чайкалып тора. Яңгыр яумаганда һәр минутның кадерен белергә кирәк диләр. Пока погода позволяет, һава торышы үзгәреп тора. Кичә менә бу басуда яңгыр яуган. Ярый әле бүген кояш яхшы кыздыра. Комбайннар ура, суга, йөк машиналары алтын бөртекләрне амбарларга ташый. Урак оешкан төстә бара. Хочу сказать, пожелать успехов. Барлык авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә уңышлар һәм көч-куәт телим. Быел үз мөмкинлекләребезне күрсәтергә кирәк. Красный Восток җәмгыяте Татарстанда 300 меңнән артык гектар җирдә урып җыю эшләре башкарырга җыена. Басуларда 130 берәмлек техника эшләячәк. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан лагерьларында ел сайын ил төбәкләреннән килгән татар балалары ял итә. Монда алар туган телдә сүз байлыгын арттыра, экскурсияләргә йөри һәм халкыбызның традицияләре белән таныша. Чын татар мөхитендә яши. Казан җитендәге Заречье лагерында бүген шундый дуслык һәм Гөлстан дип аталган сменалар ачылды. Быел 25 төбәктән 320 егет һәм кыз килгән. Смена ахырына туган телдә сөйләшүне сизелерлек шомартачак балалар белән Лена Бәхтиева аралашып кайтты. Җәмил Халитов Пенза өлкәсеннән лагерьга 2нче тапкыр килә. Татар телен һәм әдәбиятын мәктәптә атнага 3 сәгать өйрәнәбез ди. Әмма бу аз. Мин татар малае һәм татар культурасын өйрәнергә теләшәк. Монда Әстерхан, Оренбург, Төмән, Башкортстан, Түбән Новгород, Тверь 25 төбәктән 320 бала җыелган. Көннәре татар теле дәресеннән башлана. Бүген татар теле безгә беренче кабат кирде. Без Казан турында сөйләштек һәм яздык и тикшердек. Чагыштырганда алар ничек килде бу аланчыкка һәм киткәндә менә анда да үсеш күренеп тора. Балаларга мәктәп мөгаллимнәреннән тыш КФУ укытучылары белем бирәчәк. Шагыйрьләр, язучылар, рәссамнар осталык дәресләренә чакырылы. Балаларыбыз бик актив һәм сәләтле балалар. Алар ел дәврендә Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан үткәрелә торган бәйгеләрдә, фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда катнашып, җиңүләр яулаган балаларыбыз. Җәйге ялда балаларның 1 минутта буш вакыты юк. Җыр, бию дәресләре аннары Татарстан тарихын үзләштерәләр. Казанның истәлекле урыннарына экскурсиягә йөриләр. Бүген исә үзләре концерт куйды. Шулай ук Гүзәл Уразова чыгышын тыңладылар. Татар теле өйрәнү кирәк. Татар телен онытырга ярамый. Ул сезнең туган телегез. Аны онытсаң, тел үлә. Тел сменалары республика буенча Яр-Чаллыда, Мамадыш, Шәлки һәм Актаныш районында да эшли. Җәйге ялда 1680 малай һәм кызны укытырга планлаштыралар. Лена Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Друзья, небольшое объявление. В вашем городе действует компания «Банкрот-центр». Гарантия списания долгов и многолетний опыт юридической практики. Консультация бесплатна. Гарантирую. Окна страны. Качественные окна. Точно в срок. Подробности на сайте окнастраны.рф. Раскройте истинную красоту и блеск необузданной стихии в новом проекте казанского цирка «Дыхание льда». Старт продаж новых домов в топовом ЖК «Мой ритм» от Акбарсдом. Живите в ритме мегаполиса. Звоните 212 26 76. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балазнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 26 градус җылы.
Төньяк көнчыгыштан түбән Кама яршалы, Алабугада алмашынучан болытлы һава көтелә, температура 27 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, җылылык 26 градус. Төньяк көнбатыштан Орша-Кукмара Балтачта кояшлы, 27 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Болгар-Бай Чүпрәлдә аяз, явым-төшемнәр көтелми, 28 градус. Шиста Нурлатмамадышта аяз көн 27 градус җылы. Алдагы көннәрдә явым-төшемнәр көтелми, шулай ук эссе һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 26-28 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 63%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.